Тилешар айында кул күрәше деген әйбер бүтүнләй юк иде. Хәзерге замминистр Халил Хамитович безди гел җиңеләбез, менә шуның аркасында гына стенкада ди, кул күрәше бездә юк ди. Әйдә башлайлы айрат, шуны эшләп булмас микән ди. 92 елны әйтте бу сүзне. 92 елны бу яңа елга хәтле булды инде, яңа ел алдыннан 93 елны теге якка чыккач беренче тапкыр район ярышы үткәрдек без. Менә шуннан кул көрәше башланып кетти инде безнең. Iki 2011 yılının oktyabrında yol faciasına uçrab, orqa minim kettim. Şunun arkasında ayaklar atkaz berdi. Degen şol invalidde kaldım indi. Avariyada uçrab indi. Anda indi big ağır vakitlari yol vakitda 1-2 ay больницада yatıp çıktım. Anaсын özümni kulga alıp yaşay başladık indi. Ol vakitda bağlar, dostlar bütünüzle buluştular. Hatım barıyı, etiyeniler. Şular bilen Жиңдім инде мен ол нәрсені ауырына. Меңа бит инде бір шұғыл керек болды үйде жатқанша. Андан соң Айрат абай мені орамнан алып кетті. Айда де шұғыланып қара деп. Қиямов Айрат тренер бізден. Ол арымға айда барып қарай әлі болмас мекен іштеп қарады деген. Шундан кіріп кеттім. Неше бір 3-4 жыл шұғым білен шұғылана башладым. Уже оңышлар көріне башлады инде. Андан соң айы уже өзінекен көрсете башлады тренировкалар. Башта Россияға бардым, Россияда призер болдым. 2 yılını yanıdan Rusya'da buldum. Mına 17'de Европаға çıktı, Allah'a şükür. Европада призер болып қайттым. Polşa'da. Polşa'nın Katowice şəhərində çempionat Европада 3-cü orun aldım. Bunda indi bütün güç bizning qulğa. Ayaq bolmağaç, qul bizning ayaq orununa dağın, öz orununa dağın, türkü qul bilen gine indi. Bit over, qulğa qanatçı. Ayaqlar bilen işe almağaç, bütün nesene qul bilen gine işe biz indi. Men Otnanın keleligen vaqtda 5 günün kilem indi. 2'den başlayız, 5-ci yarıda hatta zanimas etəbiz. Qışqı günlərdə indi. Bunday günlərdə işlər bolğanda indi Otnağa barıb 3 mərtəbə kelərgə tırışam. Siz nəticə yox? Nəticə yox, şöhrələnməsən nəticə yox. Кул күрәшен ничектер якын итеп килдем инде. Алар мәктәпкә кереп кешеләр эзләп йөргәндә чакырганнар, шуннан кереп мин йөри башладым инде. Районда чемпион булган бар, республикада 3-нче урын алган бар. Кич белән вакыт бар инде, ансына да табыла. Дуслар булмыймы самал? Юк, әйбәт. Барсы да яхшы. Последний раз аннар тегесен эшлибез. Эди бегитсе. Так, айдака. Элек күрсәм дә бик игътибар итмидер идем дә инде мин. Аннары бүтән тренерларга карап, бүтән тренерларда этәргеч бирде миңа, мәсәлән, Балташ тренеры. Гел бергә йөрибез инде. Бүтән ярышларга бергә йөрибез. Менә ди инвалидлар да бар бит сездә. Мәйтәм бар шул. Менә ничә баларны айырым инвалидларны кына алып килмисең дип ул әйтте. Аннан соң менә Ришат та этәргеч булды инде. Ришатны алып барып карыйм әле дип тотындым да инде әзерләргә. Действительно барып чыкты. Медальның 2 ягы бар бит инде, Фәрит. Медальның 2 ягы бар. Бер яктан авыррак, икенче яктан җиңелрәк. Хәзер аңлатам.
Жүрейбіз бит инде юлларда, поездлар, метролар. Біз метрода менә Илфат белән коляска белән бик авыр жүрергә, күбрәк тырышабыз таксида жүрергә. Мәскәүдә булганда да. Әйтик, Казан вокзалыннан күчәргә кирәк кайсы да булса аэропортка, туда-сюда, например, Мәскәүнең икенче почмагына Россия беренчелекләре чемпионатлары вакытында менә монда бик кыен инде авыррак. Бу ягы даже бер пример китерә алам, бер елны Мәскәүдә бер тренер көтәргә тиеш мине Польшага барганда бөтен Татарстан инвалидларын мин үзем генә алып киттем. Ташып бетерә алмыйм. Сумкаларында ташырга кирәк, коляскада күчерергә кирәк, туда-сюда пандуслар да булмады. Без аэропортка соңга калдык Шереметьевага. Безнең самолет учып китте, команда учып китте. До такой степени нишәргә белмәдек. Кылышлар киләме? Аннары безне икенче рейс белән җибәрделәр. Аңладылар хәлне. Инвалид дигәч тә бит инде аларда кеше стремление аларда күбрәк тәген. Үзләрен алар бу яктан күрсәтә алуларына шат. Шуңа күрә алар ныграк шөгыльләнәләр. Үзләрен күрсәтә алу мөмкинлеге бар, ачыла. Шуңа күрә алар ныграк шөгыльләнә. Менә бу әйбәт ягы. Бик кызыксынмыйлар арым спорт белән. Бара безнең бар Аллага шөкер Хадиуллин Хаким абый дигән кешебез, ул безгә ярдәм итә бөтен нәрсәгә. Акчалата дагын, үзенең премияларын бирә, үзенең монда ярышлар үткәргәндә үзенең акчалары белән ярышлар үткәрттерә, булыша бөтен нәрсәгә. Әлбәттә, акча булмаса булмый, бөтен җиргә акча кирәк. Без бит инде үзегез беләсез, инвалидларның пенсиясе белән кая барып була, бер кая барып. Ну, булышучылар юк. Ярый, Аллага шөкер Хаким абый бар. Айрат абый инде бөтен жанын тәнен биреп йөртә инде безне. Акча булмаса ул таба, ул бирә, үзенекен дә бирә, бөтен нәрсәне кушып, үзе йөртә менә, үзе күтәрде инде безне. Дөресен әйткәндә, үз акчасына күтәрде инде. Районнан булышлык элек бик яхшы. Хәзер аның хәтле үк түгел, әлбәттә. Бераз аксады. Элек чит илгә чыкканда дагы бер нинди тоткарлыксыз бирәләр иде. Хәзер әзрәк ярышларга бармый калган, өмет булган, бармый калган вакытлар да бар. Быел акча эзләп йөрмәдем. Минем 2 воспитанниегыма президент указы белән акча бирелергә тиеш. Минем үземә 112 мең таба алмадык. Мин эзләмәдем дә бу юлы. Чөнки әле без майда гына Европадан кайттык. Һаман бит инде чыгымнар дигән сүз инде бу. Алга таба яхшылап әзерләнеп барырга җыенабыз Европага да, мирга да Алла бирсә.